бизнес дегеннен әле ул күптән түгел генә ачылды, бер 2 ай гына вакыт. Һәм дә шул вакыт эчендә инде туеп та өлгерәсең, инде уйлый башлыйсың башка өлкә турында, аннан соң кире шул өлкәгә кайтасың инде. Төрле чаклар була бизнес инде ул теге авырлыгы, җиңеллеге белән бергә, аннан соң рәхәтен күрәсең дип ачып җибәрдек. Кешене хыял йөртә диләр. Менә минем күптән инде бала чактан хыялым бар иде, үземнең киностудиямны ачып җибәрергә. Инде үсә төшкәч, уйлыйсың бит инде нереально, шундый хыял белән йөрү. Аннан соң инде теге балалар бакчасы шундый күңелгә якын. Балалар бакчасын менә сентябрь айларында якыннан менә төпләп өйрәнә башладым. Һәм бик җаваплы эш һәм инде алынырга бик ничек дип әйтик, батырчылык җитми анарга. Аннан соң акча мәсьәләсендә дә инде анарга күп кирәк. Инде ничектер ушулай үзеннән үзе ипи инде һәрбер кешенең өендә була, һәрбер кешенең стелендә була. Ипи белән каршы алалар, ипи авылга кайтсаң да ипи, шулда әйтик президентларында ипи белән каршы алалар, ипи тоз белән. Шулай һәм инде пироглар, выпечкалар, алар һәр көнне диярлек кеше куллана. Кибеттә андый идея да бар иде, кибеттән сатып алып, менә оптом сатып алалар да розница саталар. Анда беләсезме, син бер бәягә сатып аласың, арттырып сатасың, син кеше акчасын үзең аласың дигән кебек. Миңа ошап җитмәде ул. Мин белмим, әлегә батырчылыгым җитмимесең инде, әле мин икенче төрле уйлыйммы. Миңа ул ничектер уңайсыз кешедән менә шулай икләтә акча алу. Шуңа күрә инде лучше үзең әзерләп, үзең изготовлять итеп, үз бәясенә бирәсең инде. Результатлар бардыр ул, нәтиҗәләр бардыр. Әмма ничек дип әйтик, бизнеста бит инде шундый сүзләр йөри. Син бизнесны башлаганда бизнеска баштан үзем вкладываться итәсең, аннары инде бизнес синең өчен эшли дип инде. Шуны кебек бездә дә шулай бара. Аның нидер савыты килеп чыга, алып, нидер өстәлдә, менә элементарно 4-5 меңлек өстәлдә алырга кирәк. Аның тагын ниндидер оборудованиелар алып өлгерергә кирәк. Менә шул кергән акча опять шул пекарняга, шул ипи пешерүгә китә инде. Бәләкәй чакта әни мине төрле түгәрәкләргә йөртә иде. Ул теге кул эше белән инде биюме, английский җыр. Менә мин шулай үстем. Менә минем уйнарга да вакытым калай инде, ләкин түгәрәкләргә дә постоянно шул түгәрәкләрдә йөридем. Аннан соң инде беренче курска укырга кергәч, мин бит инде баштан журналистикага кермәдем, экономическийга. Экономическийны бетердем. Хәзер бит инде журналистика гына калды, нишләргә? Әле фотога төшәргә тотындым, фотога төшерәм. Магистратурага керергә булдым. Ярым әйтәм, тагын вакыт азрак калсын дип. Магистратурада бит инде ул теге заочно кердем, анда очный бик авыр. Шулай булгач, теге вакыт кала барыбер. Шул пекарня килеп чыкты инде вакытны алыр өчен. Менә миңа калса ул теге кичкенәдән шундыйга өйрәнгәч, ул бер дә авыр түгел. Ул инде теге синең яшәү рәвешеңә әйләнеп килә.